Сезне күңелле вакыйгалар көтә. Бу астрологик фаразлар түгел, әтиздән шаяртулар һәм көлке көне җитү турында хәбәр итү. Киләсе атнаның беренче эш көненнән үк чынлап торып яз җитәчәк. Һәм халык сынамышлары буенча 1 апрельдә йорт иясе уяна. Бу турыда нурлатлар нәрсә уйлый? Алдагы сюжеттан белә алырсыз. Человек домовому как-никак хозяин. Үй хуҗасы халыкта гадел, изге күңелле һәм йорт учагын саклаучы буларак санала. Аны йортта тәртип салыр өчен язын уяна дип уйлаучылар да бар. Кайчагында ул шаяртып алырга да ярата. Нуратлар арасында аны хәйлә җәтмәсенә эләгүчеләр дә бар икән. Йорт хуҗасы бар, бездә өй бар. Ул әйберләрне кашыра да урынына куя. Тавышны яратмый ул. Тавышны ярамый. Тынычлыкны ярата. Тенне эшләрне аша-ашыга керә, киштеле. Стаканга салган балдагымны югалттым. Табагына алмыйм, аннарсын күпмедер вакыт узгач, шул стаканда шурук бандыкларым ята. Безнең өйдәге йорт хуҗасы уттан, судан саклап тора, бөтен нәрсәдән саклап тора, Аллага шөкер. Шуларга ышанып торабыз, йортны тапшырып чыгып китәбез. Мына кичтән ниятленеп ятасың, иртәрәк торсам ярар ие, мына шул эшкә барсам ие дип. Алар куркытмыйлар. Әкерт кенә ниндидер бер тавыш чыгаралар. Уянасың. Особенно мына ураза вакытында, кайсы вакытта сәгать куярга онытып куясың да. Уяталар матур гына. Я ишекне шакыйлар, я нәрсәдер бер әйбер төшкән кебек ясыйлар. Ну куркытмыйлар, бар. Элек язын йорт хуҗасын сөт ипи белән һәм шаяртулар белән җайлаганнар. Өйдә уен көлке булсын өчен бер-берсе белән шаяртканнар. Еллар үтү белән әлеге ышанулар онытылган, әмма шаярту бер-береңне йомшак итеп алдау көне гадәткә кереп киткән. Шуңа да әйтем барлыкка килгән. 1 апрельдә ышанырга ярамый. Мәрхүмәнем, хәзер күрше әбием дә үлде инде. Су ташы едек, элек битендә краннарда су юк иде. Кыйдан су ташыган вакытта күрше әбигә кирдем дә мен зифапам әйтем, керелі тиз генә дим, әнинең суганнары бозылып беткән, мен әйтем, сені шакыра карарга. Үйгә кайттым да, әнигә әйтем, әним әйтем, мен сені мен зифапа шакырды. Нәрсәдер булган аның шаб әле дим. Хәзер икесе жолның уртасында тоташтылар булар да, тигеннән берсе килә, нәрсә булды Мәрбия? Икенчесе килә, мен зифапа нәрсә булды? Bir нәрсә дә булмады бездә. Менә синдә булган да, синдә булган нәрсә булган. Мен су белән кайтам хәзер, шабам шилекләр белән. Ике яктан да, бер яктан әни, бер яктан күрше мен зифави куалар. Алдаганнар әлбәттә ул вакытта пеширак, жул жук, зур ишек алышлар кигәннәр, мискиннәр. Мен су белән чабам, арттан әниләр чаба. Шундый кызык хәлләр булгалыдыр. Хәзер инде менә балалар алдалыйлар инде. Сыер бузаулаган. Тегесе бусы сарык бәрелмәгән. Мунча кирегә шакыралар, салкын мунчага җибәрәләр. Кызык, пешмәгән бәл шашырга шакыралар. Үзем булмаган, яшь вакытта алдылар иде. Алдану да бардыр. Алдаучылар күбрәктер инде. Галимнәр көлке гомерне озынайта, авыруларны киметә, иммунитетны күтәрә дигән фикердә. Бик кызыклы тапшырулар, фильмнар карау 1 километрга сузылган җәяү йөрү белән бер икән. Без кыстыбыйны тегәрәп китеп карыйбыз. Бик шый, ни өчен шый? Үзебезнең мырлап кешеләр уйнаганга күрә шый. Бөтенсен күрәсең, беләсең. Шуның теге стайтып уйнаган уенчыларына кызыгып карап торам мен. Үземнең дә шунда киреп уйныйсы килә дә, шакырышы юк. Шулай булгач, көлегез, елмайыгыз. Көлү күңелне күтәреп кенә калмый, ә бик файдалы да. 12-13 апрельдә барлык нурлатларга яхшы кәеф һәм күңел күтәренкелеген алу шәһәр мәдәният сараенда үтәчәк Кыстыбый шоу концертында мөмкин булачак.